إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне үзенең киң рәхмәте белән, кодрәте белән барлыкка китереп, үлем белән тереклекне яралтучы, безне дөньяга китереп, сынау өчен, гыйбадәт өчен яралтучы, тәкъваларга үзенә буйсынып яшәгәннәргә үзенең рәхмәтен, җәннәтен вәгъдә итүче, үзенә итагать итмәүче, бозыклык кылучы, гөнаһ эшләүче, үзеннән курыкмаучыларны җәһәннәм газабы белән куркытучы һәм шушы газапны әзерләп куючы, гадел булган бөек Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Әлләзина яхмилунал гарша ва ман хауляху юсаббихуна лаху ويستغفرون للذين آمنوا Гафир сүрәсенең 7 аяты. Аллаһ Раббыбыз хәбәр итә. Гарешне Аллаһ Тәгаләнең гарешен күтәреп торучы фәрештәләр бар. Гареш. Аллаһ Тәгаләнең гарше иң зур мәхлуклардан. Шушы гаршны күтәреп торучы фәрештәләр бар. Һәм шуның тирәсендә Аллаһ Тәгаләне мактап торучы фәрештәләр бар. Шушы уңайдан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм гарешне күтәреп торучы фәрештәләрнең берсе хакында сөйли һәм бераз гына бераз аңлатма бирә, миңа рөхсәт ителде, ди, шушы гарешне күтәреп торучы фәрештәләрнең берсе хакында әзрәк аңлатма бирергә. Берсе хакында. Шушы гарешне күтәреп торучы фәрештәләрнең зурлыгы хакында. Аның менә шушы колак йомшагыннан алып җилкәсенә кадәр озынлыгы, шушы араның озынлыгы 700 еллык юл ди. 700 еллык юл. Шушы фәрештәләрнең зурлыгын шуннан соң берничек тә күз алдына китереп булмый. Шушы гарешнең нинди зурлыкта икәнлеген дә һәм Аллаһ Тәгаләне дә берничек тә күз алдына китереп булмый. Ләйсә кәмислихи шәй. Вә һуәс сәмигул басир. Аның шикелле бер нәрсә дә юк. Беркем дә юк, бер нәрсә дә юк. Кул һуаллаһу әхәд. Әйт, ул Аллаһ бер ялгызы шундый. Бер үзе гыйбадәткә лаек. Шушы фәрештәләр дә Аллаһ Тәгалә аларның ярдәменә мохтаҗ булганга күрә түгел, Аллаһ Тәгалә аларга шундый вазифа биргән, күтәрегез дип. Һәм алар шушы гарешне күтәрә алмаслар иде, әгәр дә Аллаһ Тәгалә аларга көч-куәт бирмәсә, чөнки ла хәүлә вә ла куәтә илля билләһ. Көч тә юк, куәт тә юк беркемдә дә. Илля мәгәр Аллаһ Тәгаләнең үзендә генә. Лә хәүлә вә лә куәтә илля билләһ, ул җәннәт агачларының бер агачы. Әгәр шушының мәгънәсен яхшылап кеше тирән мәгънәсенә төшенеп, вә лә хәүлә вә лә куәтә илля билләһ дисә, анарга җәннәттә агач утыртыла. Әгәр бик яхшы бакчачы буласың килсә, Аллаһыны күп зикер ит. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ва ман хаулаху". Алар дүрт фәрештә, гарышны күтәреп торучылар. Һәм аның тирәсендә тагын без белмибез күпме. Чөнки Кәгъбәтулланың өстендә, Мәккәдәге Кәгъбәтулланың өстенә әгәр төшә калса, нәкъ шунда төшә торган нәкъ шундый тагын бер мәчет бар, фәрештәләр кереп намаз укый торган. Ул Бәйтул Мәгъмур дип атала. Бәйтул Мәгъмур. Көн саен шушында 70 мең фәрештә кереп гыйбадәт кылалар. Шушында 70 мең фәрештә кереп гыйбадәт кылып чыгалар көн саен. Чыгалар да, бер вакытта да шушында кереп намаз укыганнар кире әйләнеп кайтмый. Гел яңа фәрештәләр кереп тора. Шуннан соң фәрештәләрнең нинди күп икәнлеген шуннан аңлап була. Исәпсез, хисапсыз. Гарешнең тирәсендә нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Безгә бит Аллаһ Тәгалә хәбәр бирә без белмәгән нәрсәләр хакында. Вә мән хәүләһү, нәрсә эшлиләр алар? Юсәббихүнә бихамди Раббиһим, Раббылары Аллаһ Тәгаләне мактап, тәсбих әйтеп торалар. Бер туктаусыз. Вә ястәгъфирүнә лилләзинә әмәнү, һәм иң мөһиме, иман китергән, Аллаһка ышанучы, аңа ышанып гыйбадәт кылучыларга гафу сорыйлар, җәмәгать. Без кайвакытта бер-берләребезгә әйтәбез, дога кыл әле, диеп. Мәсәлән, хаҗга баручы кешегә. Мосафир кешенең догасы кабул була бит инде. Мосафир кешегә дога кылу, дога, догасы кабул була, анырга дога кылу белән мөрәҗәгать итәргә мөмкинбез. Дога кыл әле. Пәйгамбәребез хәтта саллаллаһу галәйһи вә сәлләм безне догаңнан калдырма дип сахабәсен җибәрә гомрага. Монда җәмәгать догалары һичшиксез кабул була торган затлар дога кыла. Ястагфирун гафу сорыйлар Аллаһ Тәгаләдән фәрештәләр лилләзина аману мөэмин мөселманнар өчен. Ничек итеп? Раббәнә вәсигътә куллә шәйин рахмәтән вә гыйльмә. Әй Раббыбыз, дип әйтәләр, ди, синең рәхмәтең бөтен нәрсәдән киңрәк. Гарешнең өстенә язылып куелган. Минем рәхмәтем ачуымны җиңәчәк, ди. Аллаһ Тәгаләнең нинди олы рәхмәт. Бисмиллаһир рахманир рахим. Рахман, ар-Рахим, Рахимле, шәфкатьле Аллаһ исеме белән. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин дигәч, шунда ук Аллаһ Тәгалә үзен әйтә, Ар-Рахманир Рахим ди. Рәхимле һәм шәфкатьле ди. Әсирлеккә төшкән бер хатын үзенең баласын югалта да шушы баласын эзли бөтен халык арасыннан. Баласын тапканнан соң күкрәгенә рәхәтләнеп чытырдатып кыса. Менә бу хатын ди, үзенең баласын ди, утка ташлар идеме ди? Юк ди. Дип әйтәләр сәхабәләр. Менә ди Аллаһ Тәгалә ди бәндәсенә ди, шушы хатын баласына караганда да рәхимлерәк ди. Баласына караганда, баласына мәрхәмәтле булуга караганда да рәхимлерәк ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бәндәсенә. Аллаһ Тәгаләдән шушы рәхимле булган Аллаһ Тәгаләдән фәрештәләр гафу сорыйлар, Раббәнә васигътә Рәхмәтең киң синең, дип сорыйлар. Сорый да белергә кирәк, җәмәгать. Синең рәхмәтең киң. Гыйлемең дә киң, бөтен нәрсәдән. Вәсигътә рәхмәт кулле шәйин, рәхмәтән, бөтен рәхмәтең киң. Вә гыйльмә, һәм синең гыйлемең бөтен нәрсәдән киң. Фәрештәләр дә белми, җеннәр дә белми, адәм балалары белми дә белми, беркем дә бернәрсә дә белми. Гыйлемең синең киң бөтен нәрсәдән. Фәгъфир, фәрештәләр әйтә хәзер, дога кыла. Фәгъфир. Дога кылып, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәләр. Үзләре өчен түгел, үзләре гөнаһсыз. Фәгъфир лилләзинә тәбу, тәүбәгә килгәннәрнең гөнаһларын гафу ит, дип сорыйлар. Тәүбәгә килгәннәрнең, Раббым Аллаһ, тәүбәгә килгәннәрнең гөнаһларын гафу кыл. Ягъни үкенүчеләрнең, эй Раббым, үземә золым иттем, үземә явызлык эшләдем, күпме намазсыз яшәдем, күпме госелсез, тәһарәтсез яшәдем, күпме намазларымны калдырдым. Исерткечтә эчәргә туры килде. Башка гөнаһларны да эшләргә туры килде. Раббым, гафу ит, дип сораучы, тәүбәгә килүчеләрне гафу ит, дип сорыйлар. Фәрештәләр, җәмәгать, безнең вәлиләребез. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, алар, ди, Әйтәләр, Нәхну әүлияукум фил хәятид дөнья вә фил ахирә. Дөньяда без сезнең якын дусларыгыз һәм ахирәттә дә сезнең дусларыгыз. Үлгән вакытларында килеп шатландыралар шушы фәрештәләр. Фәгъфир лилләзинә табу вәттәбәгу сәбиләк. Һәм синең юлыңа кереп, Коръән юлыңа кереп, пәйгамбәрең Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең юлына кергән кешеләрне гафу ит, Раббыбыз, дип сорыйлар, ди. Вакыйһим газабәл җәхим. Бу аять тәмам. Гафир сүрәсенең җиденче аяте. Һәм аларны җәһәннәм газабыннан сакла. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шушы фәрештәләрнең догасы астына кереп, гафу ителгәннәр җөмләсеннән булып, Үзенең рәхмәтенә, җәннәтенә ирешергә һәрбарчаларыбызга да насыйп насыйп кылса иде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Вәлхәмдүлилләһи Раббил галәмин. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм кемнәргә фәрештәләрнең догасы эләккәнен, кемнәр өчен фәрештәләр дога кылып, гафу сорап торганлыкларын хәбәр итә. Мәсәлән, Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм, Иннәл мәләикәтә тосалли аля ахадикум ма дама ахадукум фи мусаллаху. Әгәр дә ди берәрегез ди намаз укыган җирендә ди намазны көтеп торган вакытында ди намазны укып икенче намазны көтеп торган вакытта ди фәрештәләр анарга ди дога кылалар. Ничек? Аллаһумма гфир ләһу вархам. Раббым аны гафу ит һәм анарга рәхимле бул. Бер туктаусыз намазның вакыты кергәнчегә хәтле, кайчанга хәтле мә ләм йухдис, тәһарәте сакланып торганчыга хәтле. Күпме көтеп торырга мөмкинсең, мәсәлән, өйләдән соң. Мәсәлән, икендедән соң. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең фәрештәләре бар, икенде вакытында һәм иртәнге намаз вакытында очраша торган фәрештәләре бар. Бер-берләре белән очрашалар. Икенде һәм иртәнге намаз вакытында дежурство алмашына. Аллаһ Тәгалә сорый алардан. Ничек калдырдыгыз бәндәләремне? Җәмәгать турында сүз бара. Җәмәгать Тәрәкнәһум вә һум йосаллун, Без аларны намаз укыган хәлдә калдырып киттек. Әтәйнәһум вә һум йосаллун, Без килгәндә намаз укыйлар иде, киткәндә дә намаз укыйлар иде. Шушы намаз укучы, намазны көтеп торучы бәндәләргә Аллаһ Тәгаләнең шушы фәрештәләре дога кылып торалар. Раббыбыз Аллаһ, аларны гафу ит, үзеңнең рәхмәтеңә ал, дип. Аллаһның рәхмәте яусын дибез. Кемнәргә ул рәхмәт? Менә шушыларга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Аннары әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм, Инналлаһа вә мәләикәтәһү, Аллаһ Тәгалә һәм Аның, ди, фәрештәләре, ди, юсаллуна галәс-саффил әүвәл, беренче сафка, ди, салават әйтәләр, ди, Аллаһ Тәгалә үзе һәм Аның фәрештәләре. Беренче сафка. Кайвакытта җәмәгать кешеләрне беренче сафта урын булган вакытта тартып та, чакырып та, кызыктырып та, юмалап та китереп кертеп булмый. Әгәр дә азан әйтү белән һәм беренче сафта намаз укуның дәрәҗәсен никадәрле олы икәнлеген белсәгез, шобага салыр идегез, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Аллаһ Тәгалә мактый беренче сафта укучыларны һәм аның фәрештәләре дога кылып торалар, Әй Раббыбыз, аларга рәхимле бул, аларны гафу ит, дип. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шушы фәрештәләрнең догасы астына эләгүләрен насыйп кылса иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә тагы: Инналлаһу вә мәләикәтәһу юсаллуна аләл мутәсәххирин. Аллаһ Тәгалә һәм аның фәрештәләре дога кылалар, ягъни Аллаһ Тәгалә мактый аларны фәрештәләре янында, һәм фәрештәләр дога кылалар сәхәргә торучыларны ди. Сәхәргә торучы, уразага сәхәргә торып, нәрсә дә булса ашаучы, нәрсә дә булса эчеп, сәхәргә торып, уразага керүчеләргә салават әйтәләр ди фәрештәләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә тагын: Иннәл мәләикәтә ла тадау әҗнихатаһа ли талибил гыйлем. Гыйлемне алырга өеннән чыккан кешеләрнең ди аркаларына фәрештәләр аркаларын куялар ди. Ридаан бима ясна. Риза булып аның бу эшләгән эшенә һәм салават әйтәләр. Дога кылалар. Гыйлем бирүчегә, әгәр син берәрсенә Фатиха сүрәсен өйрәтәсең, берәрсенә бер хадис өйрәтәсең, яки Коръән укырга өйрәтәсең, яки начарлыктан тыясың, бусы начар дип өйрәтәсең, бусы яхшы дип өйрәтәсең, бөтенебезгә дә ул бәхет эләгергә мөмкин, әгәр дә өйрәтсәк. Кешеләрне яхшылыкка өйрәтүчеләргә, ди, Аллаһ Тәгалә һәм Аның пәйгам Аның фәрештәләре, ди, күктәге булган затлар һәм җирдәге булган затлар барысы да салават әйтәләр, ди. Хәтта кырмыска үзенең оясында, диңгездәге кит. Ястәгъфируна ләһу, аның өчен гафу сорыйлар, ди. Күктәгеләр, шаһитлар, пәйгамбәрләр, җәннәттәге хурлар, җәннәттәге хезмәт итүче егетләр, алар хәзергесе вакытта бар. Аллаһ Тәгалә үзе баягы исәпсез-хисапсыз фәрештәләр гыйлем бирүчегә бертуктаусыз гафу сорап торалар. Кырмыскага, кырмыска җәмәгать иң кечкенә җан иясе, кырмыска сорый һәм океандагы, диңгездәге балык, кит иң зур һәм кечкенә балыклар бөтенесе. Гыйлем алучыга да һәм гыйлем бирүчегә дә. Бәхет. Ләкин без, җәмәгать, күп вакытта ул хәдисләрне беләбез дә, аңлап кына бетермибез әзрәк. Эчтәлегенә төшенә белмибез, җелегенә үтә белмибез шушыларны. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, берәү миңа салават әйтсә, ди, салават әйткән вакытында анарга фәрештәләр гел салават әйтеп торырлар, дога кылып торырлар. Болар бөтенесе сахих хәдисләр. Әгәр берәү авыру кешенең иртәнге якта хәлен белергә барса, аңа кич җиткәнчегә хәтле 70 мең фәрештә гафу сорап торыр. Кичке якта хәлен белергә барса бер авыруның, аңа фәрештәләр таң атканчыга хәтле Раббым анарга ди, аны гафу ит дип сорап торырлар. Гел фәрештәләр. Фәрештәләр безнең дусларыбыз. Һәм шушы авыру кешенең хәлен белергә барган кеше ди, авыру кешенең хәлен белергә барып кайткан вакытында ди, ул җәннәтнең бакчаларындагы өзеп җыелып алынган җимешләр эчендә булыр ди. Инде агачлардан өзеп алынган, әзер булган җимешләр арасында йөрер, ди. Чөнки, җәмәгать, авыру кешенең хәлен белергә барган кеше ул Аллаһ Тәгаләнең кунагы. Чөнки Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә сораячак кыямәт көнендә, Мин авыраган идем, ник минем хәлемне белмәдең, дигәч, Эй, Раббыбыз! Ничек син авырый аласың? Син бит авырамыйсың, син галәмнәрнең Раббысы, дигәч, минем бер фәнде, бер бәндәм авыраган иде, син аның хәлен белергә бармадың, әгәр барган булсаң, мин аның янында булыр идем, дип әйтер. Хәдис кодси. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә шушы әйтелгән хәдисләр, хәдисләр астындагы сөенечләргә керергә, Фәрештәләрнең догасы астында булып, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте астында булып, һәр барчаларыбызга да яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә насыйп кылса иде. Инналлаһа вә мәләикәтәһү юсаллуна галән нәби. Йә әйюһәлләзинә амәнү саллу галәйһи вә сәллимү тәслимә. Аллаһуммә салли галә Мухәммәд вә галә али Мухәммәд. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم.